بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة ودى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Барча галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып торучы үзебезнең илаһыбызга, үзебезнең Раббыбызга барчадан мактаулар. Без аны мактыйбыз, зурлыйбыз. Барча гыйбатләребезне аңа гына кылабыз. Һәм үзебезнең гөнаһларыбыздан, үзебезнең кимчелекләребездән Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәрсен хак юлга, туры юлга күндерсә, аны һичкем беркем дә адаштыра алмас. Ә кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, аны һичкем беркем дә хак юлга, туры юлга күндерә алмас. Һәм шәһәт бирәмен. Чынлыкта гыйбадәт кылырдай лаеклы зат юк. Бар Аллаһ үзе генә. Һәм шәһәт бирәмен чынлыкта Мухаммад ул Аллаһ Тәгаләнең илчесе, аның колы. Аның сөекле пәйгамбәре. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә үзенең сәламен һәм салаватларын пәйгамбәребезгә җиткерсен. Һәм шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең гаиләсенә, аның сәхабәләренә һәм пәйгамбәребезнең сөннәтенә күркәм рәвештә иярүчеләргә Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Белгәнебезчә, Аллаһ Тәгалә Коръәндә төрледән-төрле күп төрле мисаллар китерә. Һәм моның хакында да Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва тилкәл әмсалу надрибуха линнас, ва ма яхкилуха илля алимун." Чынлыкта без кешеләргә Коръәндә төрледән-төрле мисаллар бирәбез. Төрледән-төрле мисаллар китерәбез. Һәм моны аңламас, моны белмәс, мәгәр белүчеләр генә белер. Әйе, кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә Коръәндә ничек Ибн Кайм рахимуллаһ хәбәр бирә, 40-тан артык мисал китерелә. Менә мәгънәви булган мәгънәгә иман, көферлек, мунафиклык, ширек, риялык. Менә бу исемнәр бөтен мәгънәви исемнәр. Мәгънәви сүзләр. Һәм мәгънәви сүзләрне кемгәдер аңлау читенрәк, авыррак булышы мөмкин. Чөнки ул мәгънәвине, мәгънәви сүзләрне без күрмибез. Чөнки кешенең фикере, акылы тизрәк аңлый, күбрәк аңлый матди әйберләрне. Күргән әйбер, ишеткән әйбер, тотып караган әйбер, татып караган әйбер, тоткалап караган әйбер. Менә шундый мәгънәләрне күбрәк аңлый кеше. Һәм шуңа да Аллаһ Тәгалә кешеләргә мисаллар китерә. Мунафикларның мисалы диде һәм Аллаһ Тәгалә мисаллар китерә. Ширкнең мисалы шундый ширккә мисаллар китерә. Хәтта шушы мисалларны күрәсең дә һәм ширкнең, көферлекнең, нифаклыкның, рияның, иманның хакыйкатен белә башлыйсың. Дөреслеген белә башлыйсың. Менә бу җомгабызда шуның бер мисалына карап китәрбез. Һәм менә бу аятьтә китерелгәнчә, Аллаһ Тәгалә әйтә, чынлыкта без кешеләргә мисаллар китердек. Хәтта кеше шушы мисалларны укып, белеп, аңласын өчен, хакыйкатен, нигезенә, төбенә төшенсен өчен. Һәм моны белмәс иллә мәр уйлаучы, фикерләүчеләр акыллы ияләр генә беләләр. Һәм кайбер сәләфләр Аллаһ Коръәндә китергән мисалларны укып, әгәр дә аңламаса елыйлар иде. Елыйлар иде һәм әйтәләр иде, мин акыллы бәндәләрдән түгел икәнмен. Елыйлар иде. Һәм без дә Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безгә хәерле гыйлем бирсен, шушы мисалларны аңларга Аллаһ Тәгалә безгә насыйп әйләсен. Һәм шул бер мисаллардан Аллаһ Тәгалә әйтә: Әләм тара кәйфә дараба Аллаһу мәсәлән кәлимәтән таййибә. Кәшәҗәрәтин таййибәтин аслуха сабитун ва фаруха фис-сама. Әллә күрмәдеңме син? Ничек Аллаһ Тәгалә яхшы сүзгә, күркәм сүзгә мисал бирә, чагыштыра. Күркәм сүз. Ислам сүзе. Ла илаһ иллаллаһ сүзе. Иман ны Аллаһ Тәгалә чагыштыра. Мисал бирә шушы яхшы сүзне яхшы агач кебек. Иман ул күркәм, яхшы агач кебек. Ул күркәм, яхшы агачның тамыры җиргә сеңгән, ныклы тора ул агач, һәм аның ботаклары күккә күтәрелгән, өскә күтәрелгән. Түти укулаһа кулла хин биизни раббиха. Һәм менә бу күркәм агач, яхшы агач үзенең ризыгын, җимешләрен һәр вакытта биреп тора, үзенең Раббысының рөхсәте белән. Ва ядрибуллаху ал-амсали лин-наси ләалләһум ятазаккарун. Менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә кешеләргә мисаллар бирә, чагыштыра, бәлкем алар уйланырлар, фикерләнерләр. Һәм шулай моның хакта Бухари һәм Мөслим сөннәт җыентыгында китерелә бер хадис. Бу хадисне Ибн Умар радиаллаһу анһу хәбәр бирә. Әйтә, бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте. Шундый бер агач бар ди. Ул агачның яфраклары коелмый. Һәм менә бу агач мөмин мөселманга мисал булып тора. Менә шул мөмин мөселман кеше шушы агач шикелле. Хәбәр бирегез миңа, нинди ул агач дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сорады сахабәләрдән. Нинди агач? Ул агачның исемен исемләп бирегез әле. Һәм кешеләр, сахабәләр чүлдә үскән кайбер агачларны санап киттеләр. Мондый агач, мондый агач, мондый агач. Һәм шушы хадисне тапшыручы Абдулла бин Умар радиаллаһу анһума ул әйтә үзе хакында, минем йөрәгемә фикер килде ди, бу пальма агачыдыр дип. Ләкин ди, монда минем әтием утыра, монда Абу Бакр утыра, олы кешеләр утыра, һәм мин оялдым ди, үземнең бәләкәй яшем белән нәрсәдер әйтергә. Шушы мәҗлестә, шушы мәҗлестә зур-зур сахабәләр, өлкән сахабәләр утыра. Һәм монда без күрәбез Ибн Умарның әдәбе. Ник әдәпле булганнар алар. Һәм моннан соң сахабәләр әйттеләр, Я Расулаллаһ, алайса безгә хәбәр бир, нинди агач соң ул? Мөселман шикелле, мөселманга ошаган. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, ул ди пальма агачы ди. Финик бирә торган агач пальма агачы. Һәм тагы шулай ук Ат-Табарани сөннәт җыентыгында китерелә хадис, ул хадисне Шәйх Әлбани рахмаллаһ Сахих Җамигъ китабында сахихка чыгара, дөрес дип әйтә ул хадисне. Бу хадисне шулай ук Ибн Умар радиаллаһу анһума тапшыра. Ул әйтте: "Бер вакытны мин пәйгамбәрдән ишеттем шушы сүзләрне. Ул әйтте: Мөминнең мисалы, мөминне чагыштырсак, ул пальма агачы шикелле. Чөнки пальма агачтан син нәрсә генә алма, аның һәрбер кисәге файдалы. Һәм әлбәттә, әгәр дә без карасак пальма агачына, ул агачта фәкать хәерлек кенә. Нинди генә кисәген алма син, нинди генә өлешен алма, анда файда бар. Ул күркәм рәвештә чәчәк ата һәм күпме матурлык бирә. Күпме кешеләргә кояштан саклану өчен күләгә бирә. Күпме бөҗәкләр, бал, бал кортлары аннан файда алалар, серкәсеннән серкә җыялар. Чәчәк атып бетергәч, бөрләнә, күпме җиләк-җимеш бирә. Һәм бу шундый җиләк-җимеш, аның белән ел буе чыгарга була. Ел буе ризыкланып чыгарга була. Башка ризыгың булмаса, менә шушы финик җимеше генә булса синең өеңдә, син ел буе синең өеңдә ризыгың бар. Чөнки ул бозылмый торган, саклана торган җимеш. Аннан соң ул агачның күркәм матур яфраклар зур-зур тәлгәшләр шикелле асылынып төшкән ямь-яшел матурлык бирә торган, күләгә бирә торган яфраклары бар. Һәм аның кәүсәсе бар. Хәтта ул агач картаеп бетеп, инде җиләк, җимеш бирми торган хәлдә булса да, аны агачын күп урыннарда кулланалар. Һәм аның бар менә балы бар. Очында, шушы пальманың очында, аның пальманың йөрәге диләр. Ул пальманың очында ул. Шушы йөрәгеннән дип әйтик, шушы очыннан инде аның үләннәре, шушы кәүсәсе, яшел үләне шуннан тишелеп чыга. Һәм аның эчендә бал бар. Менә бездә каен суын бит тишеп, суын агызалар бит. Менә шулай итеп аның суын да агызалар. Һәм аннан бал ясыйлар. Һәм аның шушы бу инде пальманың йөрәге дип атала. Һәм әгәр шул йөрәген кисеп атсаң, менә очыңны шушы җиреңне кисеп атсаң, бу пальма корый да бетә. Һәм әгәр дә ул пальманың файдаларын чутласак, инде санап бетергесез. Ләкин безнең сүзебез пальма агачы хакында түгел, бәлкем менә чагыштыруны карыйк әле. Һәм нинди яктан чагышканнар алар бер-берсенә. Хәтта галимнәр китаплар язалар моның хакында. Хәтта әйтәләр, шул китапларында пальма белән мөминнең арасында 20 ошашлык бар ди. Һәм тезеп китәләр. Һәм шуны да белик, менә пальма агачы җир өстендә иң күркәм, иң хәерле, иң файдалы агач. Әйе, шулай галимнәр арасында сүз бар, анда бәхәс бар. Бөтен агачлардан, җир өстендә булган бөтен агачлардан ике агачны сайлап алалар, аның матур якларына карап, инде ул кала виноград һәм пальма агачы, һәм барыбер дә пальма агачы өстен чыга. Чөнки аның өстенлегенә шушы Аллаһның аяты һәм пәйгамбәребезнең хәдисе дә җитә дә инде. Ә хәтта әле башка файдалар булмаган очракта да. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы пальма агачын чагыштыра, мөмин белән, мусульман кеше белән чагыштыра. Әллә бу агачка дәрәҗә бирү түгелме? Әллә бу шушы пальма агачын башка агачлардан аерып чыгару түгелме? Менә берничә охшашлыкларын карап алыйк әле. Шулардан белгәнебезчә, пальма агачының бар тамыры, аның бар ботаклары, аның бар җимешләре. Менә шулай ук иман да шулай. Әгәр дә кешенең иманы төпле булса, ныклы булса, ул йөрәгенә шул хәл яхшы беркелә. Ул иманына, йөрәгенә шул хәл нык бәйләнелә, син аны тиз генә тартып чыгара алмыйсың. Ничек пальма агачы нинди генә давыллар, җилләр исмәсен, ул пальма агачын болай гына тартып чыгара алмыйсың. Нинди генә давыллар чыкмасын, нинди генә җилләр чыкмасын, нинди генә су басулар үтеп китмәсен, ул агач әле ул басып тора. Шулай ул агачның бар үләннәре, ботаклары, төрледән-төрле, зур-зур, озын-озын ботаклары бар, тәлгәшләре бар. Шулай ук мөселман кешенең дә төрледән-төрле изгелекләре бар. Төрледән-төрле изгелекләре белән тулган ул мөселман кеше. Йөрәк изгелекләре белән дә, үзенең тәне белән дә күп изгелек кыла, теле белән дә бик күп изгелек кыла, һәм мал-мөлкәте белән дә бик күп изгелек кыла. Һәм бу пальманың бар җимешләре. Ул җимеш белән күпме кеше файдалана, күпме хайваннар файдалана. Шулай ук мөмин кешедән дә һәр вакытта хәерлек кенә чыгып тора. Ул бер мөминнән генә, ул бер мөселманнан гына башка кешеләр, бөтен җан, бөтен җир өсте аннан файдалана, аның изгелекләреннән файда күрәләр. Һәм тагы шуны без беләбез, Шушы пальма агачы яши алмый, үсә алмый, ныгый алмый иллә мәр су белән. Менә кайчан син су сибәсең, шул вакытта ул пальма агачы үсә. Ул ныгый, һаман да өскә үрелә. Һәм аның җиләк-җимешләре күбрәк тә була. Әмма әгәр дә суны әзәйтсәң, инде ул шиңә башлый. Хәтта чәчәк аткан очракта инде бөрләнми, җимешкә бөрләнеп китә алмый. Чәчәкләре коелып кына бетә торган була. Әгәр дә суны гомумән туктатсаң, әгәр дә суны гомумән туктатсаң, инде әлбәттә ул агач гомумән корып та бетә. Менә мөмин кешедә нәкъ шундый хәл. Әгәр дә мөмин кешегә рухи байлык булмаса, Аллаһ Тәгалә җибәргән аятләрне укып, кабатлап тормаса, файдалы гыйлем алмаса, ничек агач сусыз яши алмаган кебек, мөмин кеше дә, иманлы кеше дә рухи гыйлемнән яши алмый бит. Әгәр син рухи гыйлемне әз бирәсең икән, атна бер тапкыр, айга бер тапкыр, ул иман сүлпән. Ул иман көчсез. Әгәр дә шушы рухи ризыкны һәр вакытта тулысынча туярлык итеп бирсәң, син күрерсең, нинди ул көчле ул иман. Нинди ул көчле ул мөмин кеше. Шулай ук агач та шундый көчле була, әгәр дә аңа җитәрлек хәтле күркәм яхшы су бирсәң. Менә Аллаһ Тәгалә моны да чагыштыра бит. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва хуаллази юрсилу рияха бушран байна ядай рахмати". Ул Аллаһ Тәгалә шундый зат. Аллаһ Тәгалә җил җибәрүче. Аллаһ Тәгалә җилләрне җибәрүче. Һәм шул җилләрне җибәреп, Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтеннән, шатландыру йөзеннән җилләрне җибәрә. Кешеләр шушы җилләрне күргәч, шатланып китәләр. Менә-менә хәзер яңгырлар киләчәк. Менә-менә хәзер яңгыр болытлары киләчәк. Хәтта иде акаллат сахабан сикала. Шулай итеп шушы җилләр исеп авыр болытлар җыела, авыр болытлар килә. Сукнаху би баладин мәйт. Аннан соң вафат булган, коры беткән шәһәрне без шушы болытлар белән, яңгыр белән суарабыз. Мәйт булган шәһәрләр дип әйтә. Әйе, әгәр дә ниндидер җирлектә яңгыр яумаса, менә без аны үзебез дә күрдек шушы җәйдә генә, ничек үләннәр корый, ничек агачлар корый, ничек аларга су, су җитми, агач очлары корып бетә. Әле бу бер-ике яки бер ай яумаган очракта. Ә нәрсә әйтә аласың, әгәр дә ярты ел бу яңгыр яумаса, Син күрерсең, ул җирлектә агачлар гел авышып беткәннәр, яфраклары корып беткәннәр, үләннәр шулай корып беткәннәр, менә үлгән хәлдә. Һәм шу үлгән җирләрне ди, без ди өстән яңгырлар белән җанландырабыз. Фәнзәлнә бихил мәә. Һәм без аларның өстенә яңгырны иңдерәбез. Фәахраҗна бихи мин кулли сәмәрат. Һәм шулай иттереп, яңгыр сәбәпле без төрледән-төрле җиләк-җимешләрне чыгарабыз. Һәрбер җимешләрне чыгарабыз. Кәзәликә нухриҗул мәүтә ләалләкум тәзәккәрун. Менә шулай иттереп без үлеләрне дә тергезәбез. Бәлкем сез искә төшерерсез, бәлкем сез уйланырсыз. Әйе, кардәшләр, менә бу аятьтә генә дә Аллаһ Тәгалә безгә тагы мисаллар бирә. Аллаһ Тәгалә тагы мисаллар бирә. Аллаһ Тәгалә әйтә, без ди кешеләргә яңгырларны истерәбез. Һәм кешеләр шуннан шатланып, аларга аннан соң куе-куе булган болытлар килә һәм яңгырлар ява һәм үлгән җирне тергезә, яшәреп китә. Монда да мисал бар. Менә бу җил, искән җилләр ул Аллаһның расулләре, пәйгамбәрләре. Һәм бу безне бик тә шатландыра. Кеше белән Аллаһ арасында элемтә килеп чыга. Адашкан кешеләр нишләргә белмичә аптырап йөргән чакта Аллаһтан хәбәр килә. Аллаһ ягыннан расулләр, пәйгамбәрләр килә. Әлбәттә, шатландыру. Әлбәттә, шуннан Аллаһның рәхмәте бу безгә булып тора. Кеше шатлана шуннан. Аннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы җилләр алып килә болытлар, анда яңгыр. Менә расуллар да, пәйгамбәрләр дә алып килә үзе белән Аллаһның сүзен, рухи ризык алып киләләр. Һәм шул рухи ризыкны кешеләргә укыйлар һәм кешеләрнең йөрәгенә керә. Һәм кешенең үлеп беткән йөрәге көферлек белән, гөнаһ белән, кабахәтлек белән батып беткән йөрәге терелеп китә. Исәнәеп китә, җанланып китә, рәхәтләнеп китә. Моныңчы тар тормышта яшәгән йөрәге, гел борчылуда яшәгән йөрәге яшәреп китә. Шатлыгы йөрәгенә сыймый. Аның йөрәге чөнки янып китә, яшәреп китә. Ничек җир өсте яшәреп киткән шикелле яңгырдан. Менә аның йөрәге дә яшәреп китә шушы Аллаһның сүзләре белән. Менә шулай иттереп Аллаһ Тәгалә үлгәннәрне шулай тергезә. Һәм монда икенче мисалда, менә бер аятта ике әйбергә ике мисал. Һәм шулай без үлеләрне тергезәбез дип әйтә. Вафат булган кешеләрне кыямәт көнендә шулай тергезәбез ди. Бу мисаллар бөтенесе бирелә, бәлкем сез уйланырсыз, бәлкем сез фикерләнерсез. Менә шулай итеп, кардәшләрем, әгәр дә кеше шушы рухи ризыктан ерак булса, Яки әз бирсә суын, менә ничек агач шиңә, ничек агач һәлак була, кешенең иманы да шулай әкренләп сүнә, әкренләп һәлак була. Менә аны үзебез дә сизәбез. Әгәр дә кеше ислам диненә яңа килгән очракта, менә кайчан ул шәһадә әйтә, ла илаһа Мухаммад Расулуллаһ. Яки жаңа ул намазга баса. Син күрсең, ничек тырыша ул дин өстендә. Бу китапны укый, монда дәрескә бара, Коръән укырга өйрәнә, хәрефләрне өйрәнә, тырыша-тырыша өйрәнә. Намазларын тырыша-тырыша өйрәнә. Аннан соң күпмедер вакыт үткәннән соң син күрәсең ул кешене, ул өйрәнеп беткән бит инде. Өйрәнеп беткәч, булды мин Коръән укырга өйрәндем, булды дәрескә йөрмәсәм дә була. Намаз өйрәндем, булды, башка китапларны укымасам да була, минем менә эшләрем бар һәм гыйлемне читкә куя. Һәм аннан соң күрәсең, күпмедер заманда бу кардәш үзе, бу мөселман кеше үзе зарлана. Менә нишләп соң элек мин шундый иманлы идем, ә хәзер шундый дәрәҗәдә. Хәзер шундый дәрәҗәдә. Үзен гаепли. Үзен гаепләве дә ул дөрес. Чөнки ул кеше үзен ризыкландырмый. Уже әүвәлге вакыттагы ризыкларны биргән шикелле хәзер ризыкландырмый ул үзен. Менә аның иман агачы дип сүрелә, әзәя. Бу булды бер. Аннан соң шушы агачка син нинди су салуың да бик мөһим бит. Әгәр син агач төбенә берәр кислота салсаң, сыекча, яки берәр нинди агулы су салсаң, нишләр микән ул синең агачың? Күзәт әле. Әлбәттә, корый. Әлбәттә, ул синең агачың, бакчада үскән агачың исән килеш үсмәячәк. Яфраклары коела торган булачак, хәтта кәүсәсе әле исән калса да. Күрерсең, чирле агач булачак. Менә әгәр дә мөмин кеше үзенә кирәкле, яхшы, файдалы гыйлем белән сугармыйча, Килделе киттеле тегеннән гыйлем алып, моннан гыйлем алып, ул әле белми, ул дөресме, дөрес түгелме. Ялган, бидгать белән буталып беткән гыйлем ала икән, менә шулай итеп аны иманы да чирле була бит. Шуңа да әгәр дә без җир шушы пальмаларга без карасак, ул пальмалар төрледән төрле бит. Кайсыдыр өскә хәтле үскән, кайсысыдыр тәбәнәк, кайсындыр үләннәре куе шул хәтле, ә кайберсенең берничә ботагына чыккан, кайсының чәчәге мөлдерәп тора, анда бөҗәкләр шунда сырыла, ә кайберләренең чәчәкләре яртысы корып беткән, коелып беткән. Кайсының җиләк җимешләре менә шундый зур булып үскән, ә кайсының җимешләре коелып беткән инде җиргә. Кайсысы гомумән җиләк тә бирми, чәчәк тә атмый. Менә мин кешедән мөселман кеше шулай төрледән төрле шул. Мөселман кеше төрледән төрле. Син күрәсең, кайбер мөселманнарны, машалла, ул куәтле. Иманы куәтле. Ә кайберләрен күрәсең, ул көчсез. Кайберләрен күрәсең, гөнаһка чумган. Ә кайберләрен күрәсең, хәтта фарызларын да үтәми. Менә әгәр дә кеше уйланса, менә Аллаһ Тәгалә биргән мисалларда, әлбәттә, үзенә ул бик күп гыйбрәтләр алыр иде, үзенә бик күп файдалар алыр иде. Ләкин уйланучылар бик тә әз шул. Һәм менә моны хакында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә әйтә. Иннал имана ла яхлаку фи җawфи ахадикум кама яхлаку thawbul халик. Кешенең йөрәгендә булган иманы туза, ничек өстендәге киеме тузган шикелле. Фәсәлуллаһ ан юҗаддида ал-иман фи кулубикум дип әйтә пәйгамбәребез. Шуңа Аллаһтан сорагыз, сорагыз, Аллаһ Тәгалә сезнең йөрәкләрегездә булган иманын ныгытсын өчен. Яңартсын өчен. Юҗәдид яңарту. Сорагыз Аллаһтан, Аллаһ Тәгалә сезнең иманнарыгызны яңартсын дип. Бу хадисне Әл-Хаким риваять китерә үзенең сөннәт җыентыгында һәм Шәйх Әлбан рахмаллаһ үзенең сахихында хәсән дип әйтә бу хадисне, яхшы хадис дип әйтә. Әйе, кардәшләрем, ничек безнең өстебездә булган кием туза. Менә иман да таушала. Әгәр дә син аны яңартып тормасаң, әгәр дә яңа киемнәр белән, яңа гыйлем белән киеп ныгытмасаң, яңартмасаң иманыңны, ул да шулай туза. Шуның өчен дә, кардәшләрем, үзебезнең иманыбызны ныгытыйк, яңартыйк. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу хәдистә әйткән сүзе сорагыз Аллаһ Тәгаләдән. Әлбәттә, сорау ул үз артыннан гамәлне таләп итә. Әгәр дә кеше сорап кына ята икән һәм бер гамәл дә кылмый икән, ул сорау буш, ул файдасыз, ул хыял гына. Мәсәлән, кеше сорый Аллаһтан, Раббым, миңа яхшы эш бир. Яхшы хатын бир, яхшы балалар бир, яхшы, яхшы өй, өй бир, сорый. Әлбәттә, бу сорау матлуб, бу кирәкле әйбер. Ләкин шуннан соң бер гамәл дә кылмый. Бер һөнәрне өйрәнми, эшне эзләми һәм бер сәбәпләр эшләми. Ничек аңа эш булсын, нинди аңа яхшы эш булсын? Кеше шулай иттереп Аллаһтан җәннәт сорый, Раббым, җәннәт бир, җәннәт бир, җәһәннәмнән коткар. Ләкин җәннәткә кертә торган бернәрсә эшләми. Изгелекләр кылмый, фарзларын үтәми. Җәһәннәмнән чыгара торган, коткара торган, ярагая торган гөнаһлардан тукталынмый. Син сорауың ни файдасы? Шуңа да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткәндә, Аллаһ Тәгаләдән сорагыз иманыгызны яңартуын дип дигәндә, монда аның артыннан гамәл булырга тиеш. Яңарт иманыңны һәр вакытта да. Файдалы гыйлемнәр ал. Гыйлем белән үзеңне сугарыл. Яхшы, чиста, файдалы гыйлем ал. Теләсә каян да алма. Чөнки теләсә каян белмәгән җирдән гыйлем алсаң, агу ләгергә мөмкин. Әгәр дә агу ләксә гыйлемеңә, син иманың агулана. Шуңа да Ибн Сирин рахимахулла бу инде сахабаларның сахабаларның шәкерте. Ул әйтә, һәм бу аның сүзләре китерелә Мөслимнең мукаддимәсендә, кереш сүзендә дөрес чылбыр белән Фаңзуру амман та'хузу динакум. Карагыз, белегез башта, сез кайдан динне аласыз? Кайдан сез гыйлемне аласыз? Чөнки ул гыйлем сезнең динегез. Син нинди гыйлем алуыңа карап, синең динең шундый була. Шуның өчен дә гыйлемне алу, кемнән алу, нинди гыйлемне алу бу бик мөһим. Әгәр дә ялган, бозык гыйлем алсаң, бидгать белән буталып беткән гыйлем алсаң, синең динең дә бозык була. Синең агачың да, иман агачың да чирле була. Шуңа бу әйберне хәтергә алик. Һәм шулай ук Муад бин Җәбәл радиаллаһу анһу әйтә торган булган, Иҗлис бина нуъмин сәгатән. Шулай итеп кешеләргә әйтә торган булган, табигыннарга әйтә торган булган. Әйдәгез, килегез, утырыйк бергә, иманыбызны яңартыйк. Менә шулай итеп, әйдәгез, килегез монда, файдалы гыйлем алыйк һәм Аллаһны искә төшерик. Үзебезнең иманыбызны яңартыйк, иманыбызны өстик. Бу аның әсәре Ибн Шәйбә китерә үзенең Сөннәт җыентыгында. Шуңа да Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр бирә, әмер итеп әйтә: Я әйюһәлләзина аману амину биллаһи ва расулихи вал китабилләзи наззала аля расулихи. Эй иман китерүче бәндәләр, иман китерегез дип әйтә. Карагыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: Эй иман китерүче бәндәләр. Иман китерүче бәндәләр дигәч, болар бит иман китергән бит инде. Болар бит инде мусульман булганнар бит инде. Шуңа карамастан Аллаһ Тәгалә әйтә, "Әмину, иман китерегез" дип әйтә тагы. Сез иман китергән бит инде, тагы нинди иман китерергә? Иман китерегез Аллаһ Тәгаләгә, аның Расулына һәм аңа иңгән китапка. Һәм бу аят дәвам итә әле. Аның файдасы шунда, ныгытыгыз, өйрәнегез, яңартыгыз һәр вакытта иманыгызны. Күтәрегез үзегез иманыгызны, чөнки иман бер җирдә тормый ул. Ул тирбәлеп тора. Ул тирбәлә. Изгелек кылсаң, файдалы гыйлем алсаң, Аллаһны искә төшерсәң, Коръән укысаң, Коръәннең мәгънәләрен укырга уйнасаң, иманың күтәрелә. Әгәр дә мондый эшләрне эшләмәсәң, яңарта торган эшләрне эшләмәсәң, киресенчә, гөнаһлар эшләсәң, ул иман төшеп китә. Шуңа да һәр вакытта яңарту кирәк, кардәшләрем. Һәм э, белгәнебезчә, зур имам Әүзаи рахмалла аннан бер сорау сорыйлар. Иман күтәреләме дип сорыйлар. Һәм имам Әл-Әүзаи рахмалла әйтә, әйе, күтәрелә хәтта зур таш шикелле, зур тау хәтле булганчы, хәтта зур тау хәтле булганчы. Аннары икенче сорау сорыйлар. Ә иман төшәме соң ул ди, бәләкәйләнәме ди? Әйе ди. Хәтта аннан, ягъни таудан бер әйбер дә калмаганчы. Ул да юкка чыгарга мөмкин. Иман ул шундый әйбер. Яки син аны үстерәсең, төпле агач шикелле, яки ул корып бетеп юкка чыга торган әйбер була торган була. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Ва ла акибату лил муттакин, ва ла удван илля аля залимин. Ва саллаллаху аля набийна Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Һәм тагы берничә аермакларын карыйк. Агач белән мөмин арасында. Пальма агачы белән мөмин арасында. Һәм без белгәнебезчә, пальма агачының каты көчле тамыры бар. Моны Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, Аслуха сабитун. Аның асылы нык көчле урнашкан, аның тамыры җиргә сеңгән. Менә шулай иттереп, мөминнең иманы да нәкъ шундый хәлдә. Аның иманы йөрәгенә кереп сеңгән, каты урнашкан. Аның иманын ничек агачны көчле җил-давыллар куптарып ала алмаган шикелле, мөминнең иманын да төрле фетнәләр белән, авырлыклар белән яки шушы рәхәтлекләр белән тартып ала алмыйсың. Шушы фетнә нинди генә авыр булмасын, әгәр дә иман кешенең иманы, мөминнең иманы нык урнашкан икән йөрәгенә, болайна тартып чыгара алмыйсың. Әгәр дә инде кешенең иманы сүлпән икән, бәләкәй авырлыкта да инде ул Аллаһка тел-теш тигезә башлый. Аллаһка күферлек китерә башлый. Динне ташлый. Ник шундый кешеләрне күп күрдек без? Эй, Раббым, менә мин намаз укыдым, тырыштым, чүте хәлем яхшырмады, бер файда күрмәдем. Мондый әйтүче кешеләр дә бар, мондый сүзне әйтүче кешеләр дә бар. Менә Мәккәдә дәрестә булганда бер шейх шундый мисал китерә. Шәкертләр, ягъни без утырабыз аның каршында һәм бәләкәй балалар да утыра иде шушы мәҗлестә, шушы дәрестә. Һәм шунда 5 яшьлек малайны чакырып китерә. Улым, кил әле монда, ди. Килә. Һәм бу шәех үзенең башына кигән яулыгы дип әйтикме, гутра дип атала ул гарәпләрдә. Шундый яулык гарәпләр үзләренә башына бөркиләр дә һәм артка җибәрәләр. Ә инде ул дәүләткә карап төрлечә инде. Сауд Гарәбстанда ул кызыл төстә, башка дәүләтләрдә ак төстә. Шушы яулыгын сала да һәм шушы яулыктан бер төен төйни. Менә ала да яулыкны һәм бер төен төйни. Бау белән төен төйнәгән шикелле. Төен төйни һәм әйтә, әз җиңелчә генә бәйли беренче мәртәбә. Һәм әйтә, балам, әйдә, сүт әле моны. Һәм теге бала озак та тормый, менә иттереп ике кул белән тота, ычкындырып җибәрә, сүтеп җибәрә. Яра, улым, бирде яулыкны кире. Ала яулыкны һәм шул ук төенне ясый, ләкин катырак кыса. Әйдә, улым, сүт әле, ди. Һәм бу бала тырыша, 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 тырыша һәм ахыр чиктә, ахыр чиктә ул аны сүтә. Ләкин бер-ике минут газапланды. Аннан соң бир тагы яулыкны, ди. Яулыкны бирә һәм ират көче белән каты итеп кыса бу төенне. Һәм әйтә, әйдә сүт, ди. Бу бала тырышты, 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 тырышты. Юк, бармаклары да керми араларына. Юк, сүтә алмыйм, ди. Һәм әйтә, менә иман да шулай, ди, кардәшләр, иман да шулай. Әгәр дә иманың синең сүлпән булса, менә я, бер нинди бер авырлыкта ничек яулык сүтелеп киткән кебек, синең иманың сүтелә дә китә менә алай. Әгәр дә иманың көчлерәк булса, бер авырлыкны үтеп китә, бер фетнәне үтеп китә, икенче авырлыкны үтеп китә, авыррак фетнә килсә, анысы да сүтеп җибәрә иманыңны. Әгәр дә каты булса, каты бәйләнсә, нинди генә авырлыклар булмасын, нинди генә читенлекләр булмасын, нинди генә фетнәле заманалар булмасын, ул аны чишә алмый. Чагыштыруларны чагыштырып бетерә алмадык. Инде иншалла икенче җомгада карап бетерербез. Алла Тәгаләдән сорыйбыз, Алла Тәгаләдән файдалы гыйлемне, инде Алла Тәгаләдән сорыйбыз, Алла Тәгалә безнең иманыбызны ныгытсын. Алла Тәгалә инде безнең иманыбызны каты кылсын. Авырлыкларда, фетнәләрдә, читенлекләрдә Алла Тәгалә безнең иманыбызны какшатмасын. Алла Тәгаләдән сорыйбыз, Алла Тәгалә безнең кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу кылсын. Безнең дога мохтаҗ булган мәетләребезнең кимчелекләрен, гөнаһларын Алла Тәгалә гафу кылсын дип сорыйбыз һәр вакытта да. Алла Тәгалә кабер газапларыннан аларны сакласын, кабер нигъмәтләре белән Алла Тәгалә нигъмәтләндерсен һәм ахирәттә җәннәттә бергә-бергә очрашырга Алла Тәгалә безгә насыйп әйләсен. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Гуфраника раббана ва иләйкал масир. Раббана иннана аманна фагфир лана зунубана ва каффир анна сайyiатина ва тавффана мал абрар. Бирахматика я архамар рахимин ва акимис салах.